Алдагы котлау сәламебез зур чиркли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен Самара өлкәсе Новокуйбышевск шәһәрендә дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Абуняев Наил Сәмәт улы каршылый. Аны әлеге якты гомер бәйрәме белән ихластан якын дуслары котлап, иң җылы теләкләрен җитештерәләр. Һәр адам баласы бу дөньяга килгәндә аның язмыш китабы язылган була диләр. Менә Наил абыйга да туарга бер җирдә язса, бары бер яшьтә булмаган вакытта зур чиркли авылына килеп урнашалар. Шул чактан алып бик күп җилләр искәндә сулар аккан. Алар сыман гомер еллары да узып киткән. 1971 елны аны армия сафларына алалар. Намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайткач, 1973 елны Сурскида ул заготовитель булып хезмәт юлын башлый. 1975 елны Кинелдә заготовитель булып эшли. Күп еллар заправкаларда заправщик булып хезмәт итә. Аңа бары 24 яшь булган чакта мәрхүмә әтисе вафат була. Шуннан соң ул үзенең гомерлек яры, бик тыйнак, акыллы, тырыш, сабыр, эшчән, киң күңелле Нәзимә ханым белән очрашып, матур гаилә коралар. Татулыкта 2 мәхәббәт җимешләре, 2 ул, 1 кызлары туа. Алма алмагачтан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның үзләре сыман бик акыллы булып үсә. Бүгенге көндә Наил абый белән Нәзимә апага 5 бәхетләрен, 5 татлы оныкларын бүләк итеп тә өлгерделәр инде. Наил абыйны белгән кешеләр безнең сүзләрне хак дияр иделәр. Ул бик тырыш, чын ир-ат. Алынган бар эшен дә җиренә җиткереп башкара торган, кулыннан гөлләр коела торган кеше. Дус туганнарына, гомумән, ярдәм сораучы кешене гомердә кире кайтарып җибәрми. Хәленнән килгән кадәр булыша ул. Авыл халкы да аңа ихтирам белән карый. Шуңадыр дуслары да бихисап аның. Эх, дустым, бер көнгә кайтарасы да яңадан яшьлеккә чумасы иде шул. Кич белән авыл урамнарында гармун тавышлары ишетү үзе бәхет иде. Хәтердәме вечерларга йөргән чаклар? Минем барысы да булар хәтердә, дустым. Кайтмыш ул узып киткән еллар, әмма һәр шырның үз яме дигәндәй. Бүген дә без кимерәк яшәмибез. Еллар гомерләрне алып китсә дә, дуслыкны алып китәлмәде. Киресенчә, ныгытты гына дияргә кирәк. Мин бик шат, тормышымда синдәй дуска тап булуыма. Хак Тәгалә сиңа алда да парлы килеш, бала оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп кылсын. Аяк кулларың сызлаусыз, көннәрең аяз һәм кайгы хәсрәтсез булсын. Бар теләгән максатларыңа ирешеп, картлык чорыңны күркәм килеш үткәрсә идең. Бездән сиңа теләк озын, гыйбадәтле, парлы гомер. Калганын син барысында үзең булдыра аласың. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларың. Бу тормышның дустым үз законы. Таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа, дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Наил Сәмәтович, туган көнегез котлы булсын, бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Герсез дуслык булмый диләр, бәребер ышанам дуслыкка. Алыштырмас идем дустымны дөньядагы бүтән байлыкка. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуга ни җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым
сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Дуслык бер генә яклы булмый, кирәк кайтара да белергә. Чакырсалар эшләремне ташлап, йөгерәм дусларга ярдәмгә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Дуслар күп булса, җиңелләрәк дөнья көтүе. Рәхәт чакта гына сизелми гомеркәйләрнең үтүе. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булган җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуган җитә.